Нефтекама калаһына якын урынлашкан Әмзә авылында янгын хезмәте киңәйтелә. Башкортстан башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Хәбиров кушуы буенча, янгынга каршы көрәш хезмәтен булдыру өчен 17 хезмәткәр эшкә алына һәм янгын һүндерү техникаһы бүленәсәк. Карар Башкортстанда 2030 елга тиклем янгын һәм коткару көчләрен үстерү стратегиясе нигезендә тормышка ашырыла. Әмзә авылы аша тимер юл магистрале үтә. Нефтекама калаһына тапшырылган сигналдарга янгын һүндерүчеләрнең тимер юл үткәүлендә 40 минут тирәһе тоткарлану осрактары булган. Әмзә авылында янгынга каршы хезмәт асу янгындарды оператив рәвештә һүндерергә булышлык итәсәк дип көтелә. Июнь айында был чәскә яңа янгын һүндерү техникасы бирәбез. Әлеге вакытта янгын һүндерү депосын проектлау эшләре башланды. Был яңа янгын һүндерүчеләр части Әмзә касабасында яшәүче 5000 кешенең яңа каршы хәвефлегенә түгел, тирәктәге авылларга да ярдәм итәсәктәр.